Әлхәмдүлилләһи раббил әләмин, вәссалату вәссәламу аля расулилләһ, вә аля алихи вә асхабихи әҗмәин. Аллаһуммә шрах ли садри вә яссир ли әмри, вәхлүл угдәтән мин лисани яфкаһу каули. Аллаһуммә салли вә сәллим аля нәбийина Мухәммәд вә аля алихи вә асхабихи әҗмәин. Әмма бәгъд. Барча мактаулар Аллаһ субхана вә тәгаләбезгә, һәм дә сәламнәр вә салаватлар аның пәйгамбәренә һәм дә аның сәхабәләренә һәм дә аның гаиләсенә. Һәм дә соңыннан бүген шундый авыр чакларда, дошманнар һәрбер яктан мосылманнарга һөҗүм ясаган вакытында без бер авыр вакыйга, авыр заманда яшибез. Һәм дә кайвакыт җиңүнең нәрсә икәнлеген дип сорасак, ул кайчан син дошманнарыңны галиб кылып үтерәсең һәм дә Үзең калып җиңү аласың, дип аңлаталар. Һәм дә чынлап та, җиңү шулай беренче фикер килә. Ләкин тагын бер җиңү бар, ул әс-сәбат, ягъни нык булу, хакта нык булып калу. Менә ул җиңү турында Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Зәликәл фәүзул кәбир дип әйтә. Бу зур бер җиңү. Сура Буруҗта. Һәм ул Асхабул Ухдуд турында сөйли. Һәм дә ул хикәяне күбесе бала чактан белә, Коръәндә дә укыйбыз, болай да кыйссаларда укыйбыз, хәтта мультфильмнарда караганыбыз бар. Һәм дә, чынлап та, менә шул гуләм, шул малай, фараон аны ничә тапкыр үтермәкче булган иде, шул патшалары, ахырда үтерә алмыйча, Ул малай үзе аңлатты ничек аны үтерергә, әйтте, халыкны җыерсың да, һәм дә ук алып, шул ук белән бисми рабби һәзәл гулям диеп, шул гулямның Аллаһның исеме белән диеп үтерәсең, ди. И зур бер мәхшәр җыйды да, чынлап та бөтен халыкны бисми рабби һәзәл гулям дип үтерде. Һәм барча халык, бөтен халык иман кылды. Иман китерде. Һәм шул патша бик ачуланды да. Һәм дә ул патша ачуланып әмер итте зур бер чокыр ясарга, казырга һәм зур бер ут ягып җибәрергә. Һәм дә шулай ясагач, кешеләрне шул утка бәрә башладылар. Башта сорыйлар, шул патшага иман итәсеңме? И халык инкяр кылып шуны, аларны әкренләп-әкренләп берәмләп-берәмләп утка бәрә башлаганнар. Һәм дә ахырда бер хатын кызы үзенең бәләкәй баласы белән, имә торган баласы белән чикләнеп калган. Шул чакта Аллаһ Субхана ва Тәгалә ул баланы сөйләттерде. Һәм шул бала, Әнием, син чынлыкта хакта, дип, шул хатынга Аллаһ Тәгалә ярдәм бирде, ныгайтты шул баланың сөйләүләре белән. Ягъни бу бер могҗиза булды. Бәләкәй бар бер бала, имә торган бер бала сөйли башлаган. И шул хатын утка сикергән. Һәм барча шул халык, барысынны да яндырдылар. Менә бу вакыйганы, бу вакыйганы кайберләре әйтерләр, бу халык оттырган халык, җиңмәгән халык. Ләкин Аллаһ Тәгалә алар турында әйтә, Зәликәл фәүзул кәбир, чынлыкта бу зур бер җиңү. Ни өчен? Чөнки алар хакта сәбит булып калдылар, нык булып калдылар. Һәм шул хактан, шул иманнан кире какмадылар. Кайтмадылар. Шул утта янып чыккан мосылманнар, иншалла, шәһидләр булып, хакта үлделәр, хакта калганнар. Ягъни алар җиңделәр чынбарлыкта, хакыйкатьтә. Һәм шуңа күрә, кардәшләрем, менә шул аятьне уйлап-уйлап, тагын да уйлап, аңлыйсың, хакыйкать шул икән, хакны аңлагач, хакны кабул иткәч, хак өчен сабыр итсәң, шул хакта Нык булып үлсәң дә, ахырда, ахирәттә җиңгән булырсың. Бу дә дөньяда җиңгән булырсың һәм дә ахирәттә дә җиңгән булып чыгарсың, иншалла. Һәм дә безнең вакытта да карасан, кайбер өммәтебезнең абруйлы кешеләр, абруйлы алимнәр, абруйлы мөэминнәр, муҗаһидлар шул ахырда Нык булып, шул хакта үлеп, аларга күп мосылманнар тәрәххүм ясыйлар, ягъни Алла ярхәмүһүм, рәхимәһүмуллаһ дип әйтәләр һәм дә алар тарихта бер дә онытылмый торган кешеләр дип калалар, бер бер дә онытылмыйлар шәхесләр булып калалар һәм барсы мосылманнар аларга шәһид булып, аларның хакта булуына шаһид булып калалар. Мәсәлән, Умар әл-Мухтар әл-Либи рахимахуллаһ ничә еллар буе итальян гаскәрләренә җиһад кылып, үзе Алтмыштан күбрәк ир буларак булмастан да, бер дә башын имичә, аларга каршы торып, үзенең гаскәрләре белән, үзенең укчылары белән аларга каршы җиһад кылдылар. Һәм ахырда кяферләрнең әсиренә кулына эләксә дә, ул барыбер хактан кире какмады. Һәм дә аңа шул зур тагут, Муссолини күп нәрсә тәкъдим итте, ләкин ул кабул итмәде, хакта калган. Һәм дә Муссолини аңа үзенең солтан галимнәрен, ягъни голәмә су җибәргән. Тегеләр Омар әл-Мохтар белән әңгәмә кормакчы булдылар дин ягыннан. Ләкин ул аларны кабул итмәде һәм дә хакта нык булып, ахырга хәтлек нык булды һәм аны асып үтерделәр. И менә бу аның ныклыгыны хәтта безнең көннәргә хәтлек бөтен мусульманнар да хәтерли һәм аның кыю ныклыгы белән горурланалар. Һәм башка бер шәхес, Сәйд Кутб, мәшһүр бер шәхес, ул, Алла ярхәмүһү, тагутларның мәкерләрен, тагутларның эшләрен, хәйләкәрлекләрен ачыклап куя иде мусульманнарга, аларның хаталарын һәм аларның көферлекләрен, ширкләрен мусульманнарларга аңлатып ачыклый иде. Һәм дә шул Мисырның тагуты Җәмал Абдуннасир аны тотып, аны озак итеп газаплап, хактан кире кагарга теләделәр, ләкин булып чыкмады. Инде мәхкәмәдән соң аңа асып үтерергә хөкем кыргач, куйгач, аның янына туганнарын җибәрә башладылар, башка кешеләрне җибәрә башладылар, голәмә су аларны җибәрә башладылар, аны хактан кире кагыр өчен. Ләкин булып чыкмады, ул хактан нык булды. Бер мәлне аның янына Хәмидә килде, аның бер туганы, һәм дә әйтте, Эй, Сәид, әгәр дә син бер бәләкәй үзенең имза куйсаң кәгазьдә, мин хаталаган дип, шуны имза гына куйсан, бәлки сине гафу итерләр, калдырырлар исән-сау итеп. Ул шулай җавап бирде, И Хәмидә, әгәр дә Аллаһ Тәгалә язган булса, Үләргә. Мин үләрмен, һәм нигә алайса миңа шул имзаны куерга? Әгәр инде язган булса, үлмәсмен дип, ул имза да нәрсәгә кирәк миңа тагын да? Һәм бер көнне аны шул асылып үтерә торган җиргә китергәч, бау янына китергәч, аның янына шул тагутларның галимнәре, голәмә ысул килделәр һәм әйтәләр, И Сәид, Лә иләһә илляллаһ дип әйт. Һәм дә Сәид шулай җавап бирде, Шул лә иләһә илляллаһ өчен мине асып үтерәләр. Ә син шул лә иләһә илляллаһ өчен ашыйсың. Инде менә шул кыю гамәлдән соң барысы да Сәед Кутбны яраталар, хөрмәт итәләр, хәтерлиләр, Алла ярхәмәһү дип әйтәләр. Ләкин шул голәмә су үзләрен исламга бәйли торган, гыйлемгә бәйли торган галимнәр кая алар? Аларны беркем дә хәтерләми. Ни Умар Мохтар вакытының шул голәмә су беркем дә хәтерләми, ни бүгенге, ни Сәет Кутбның голәмә суны беркем дә хәтерләми. Ә бу ислами батырларын барысы да хәтерли, хөрмәт итә. Чынлап та, хакта нык булу, ахырга хәтлек нык булу, үтерсәләр дә нык булу, ул зур бер Бер җиңү. Аллаһ Тәгалә барыбызны да, кардәшләр, шул хакта нык итсен, үзебезне ахыргы сулышка хәтлек нык итсен. Ва акулу каули һаза ва астагфируллаһ ли ва ләкум ва ахиру дәгъвана әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин.